Исәнмесез, хөрмәтле укучылар, татар телендә онлайн мәктәптә чираттагы физика дәресләренә рәхим итегез. Бүген без сезнең белән җисемнәрнең үзара тәэсир итешүен өйрәнүне дәвам итәрбез. Әйләнә-тирә дөньябызда без һәр вакыт төрле җисемнәрнең бер-берсенә тәэсир итүен күзәтеп торабыз. Кемдер өенә кайта, кемдер чана шуа, кемдер нәрсәнедер күтәрә. Һәм бер җисемнең икенче җисемгә тәэсир итүе нәтиҗәсендә кайсы бер җисемнәрнең тизлекләре үзгәрә. Гадәттән бирелгән җисемгә нинди җисем тәэсир итүе һәм ничек тәэсир итүе күрсәтелми. Җисемгә көч тәэсир итә яки аңа көч куелган дип әйтәләр. Һәм көч тәэсирендә җисем үзенең тизлеген үзгәртә. Тулаем алганда төрле көчләр тәэсире нәтиҗәсендә җисемнәрнең тизлеге генә түгел, җисемнәр үзләре дә берникадәр үзгәреш кичерергә мөмкин. Мәсәлән, үзебезнең кулыбызга резина тупны яисә бөтергечне алып аларга без көч белән тәэсир итсәк, әлеге җисемнәр үзләренең формаларын үзгәртә. Башкача әйтсәк, алар деформацияләнә. Җисем формасының яисә үлчәмләренең теләсә нинди үзгәреше деформация дип атала. Көч җисемнәрнең үзара тәэсир итешү үлчәме ул. Көч физик зурлык, димәк аны үлчәргә мөмкин. Моннан тыш әйтергә кирәк, көч ул тизлек кебек үк вектор зурлык, ягъни ул сонча кыйммәт белән генә түгел, юнәлеш белән дә тасвирлана. Әйләнә-тирә дөньядагы көчләрнең бер күренеше ул җир шарының үз өстендә булган барлык җисемнәрне дә үзенә тартып торуы. Ягъни җир үз өслегендә булган барлык җисемнәрне дә, кешеләрне, йортларны, суларны үзенә тартып тора. Мондый тартылу җир өслегендәге җисемнәргә генә түгел, галәмдә булган барлык матдәләргә, барлык җисемнәргә дә хас. Мондый тартылуны бөтен дөнья тартылуы дип атыйлар. Бу закон буенча җисемнәрнең массалары зуррак булган саен, алар бер-берсенә ныграк тартыла. Шул ук вакытта алар арасындагы ераклык зуррак булган саен, алар бер-берсенә инде әзрәк тартыла. Җирнең җисемне үзенә тарту көче авырлык көче дип атала. Авырлык көче җисемнең массасына туры пропорциональ. Икенче төр көчләрне без җисемнәр деформацияләнгәндә күзәтә алабыз. Мәсәлән, пружина сузылганда, резина сузылганда алар үз халәтләренә кайтарга тырышалар һәм әлеге көч эластиклык көче дип атала. Башкача бу күренешне Гук законы дип тә атыйлар. Җисемне сузганда яки кысканда эластиклык көченең модуле җисемнең озынлыгы үзгәрүенә туры пропорциональ. Экранда сез эластиклык көчен исәпләү формуласында күрә аласыз. Биредә дельта L җисемнең озынаюы, К хәрефе катылык коэффициенты. Җисемнең катылык коэффициенты гадәттә таблицаларда китерелә. Бу күрсәткеч җисемнең формасына, размерларына, шулай ук нинди материалдан эшләнгән булуына бәйле. Булардан тыш җисемнең авырлыгы дигән төшенчә дә бар. Без әйттек, җирнең җисемнәрне үзенә тарту көче ул авырлык көче дидек. Һәм авырлык көче нәтиҗәсендә җисемнең икенче җисемгә тәэсир итүе инде җисемнең авырлыгы дип атала. Игътибар итегез, авырлык көче җисемгә куелган, авырлык таянышка яки осмага куелган. Әгәр җисем һәм таяныш хәрәкәтсез булса, я туры сызыклы тигез хәрәкәт итсә, җисемнең авырлыгының сонча кыйммәте авырлык көченә тигез, ягъни P тигез була F авырлык. Ягъни авырлык көче ул җисем белән җир шарының үзара тартылуы. Шул ук вакытта җисемнең авырлыгы бу җисемнең бүтән җисемнәр белән үзара тәэсир итешүе нәтиҗәсендә барлыкка килә. Көч ул җисемнең тизлеген үзгәртүче сәбәп. Шуңа күрә көчнең берәмлеге итеп 1 килограмм массалы җисемнең 1 секунд вакыты эчендә тизлеген 1 метр секундка үзгәртә алырлык көчнең микъдары кабул ителгән. Бу берәмлек инглиз галиме Исаак Ньютон хөрмәтенә 1 Ньютон дип аталган. Еш кына башка берәмлекләрдә килоньютон, миллиньютоннарда кулланыла. 1 килоньютон ул 1000 ньютон, 1 ньютон 0,1 килоньютон. Теләсә нинди массалы җисемгә тәэсир итүче авырлык көчен табу өчен аның массасын 9,8-гә тапкырларга кирәк. Ягъни безнең килеп чыга формула F тигез була масса тапкырланган 9,8. 9,8 зурлыгын G хәрефе белән тамгалыйлар һәм авырлык көче өчен формула түбәндәгечә була. F тигез була G тапкырланган M. Биредә M ул җисемнең массасы, G ирекле төшү тизләнеше. Практик яктан караганда, мәсьәләләрне шишкәндә, әгәр дә зур төгәллек таләп ителми икән, G санын 9,8 дип түгел, 10 дип алырга да мөмкин. Шул исәптән, мәсәлән, әгәр дә җисемнең авырлык көчен табарга телибез икән, аның массасын 10-га тапкырларга мөмкин. Җисемнәрнең массаларын һәм тизлекләрен үлчәгән кебек, без көчне дә үлчи алабыз. Моның өчен динамометр дип аталган гади генә прибор кулланыла. Иң гади динамометр тора гади пружинадан һәм үлчәү шкаласыннан. Көчләрне өйрәнгәндә шуны да истә тотарга кирәк. Еш кына җисемнәргә бер түгел, бәлки берничә көч тәэсир итә.
Бу очракта шушы берничә көчнең тәсирен аларның бердәй тәсиренә тигез булган аерым бер көч белән алыштырырга мөмкин. Экраннардан карап үтик, бер туры буенча бер үк якка юнәлгән көчләрнең бердәй тәсир итүчесе шул ук якка юнәлә, аның модуле төзүче көчләрнең модульләре суммасына тигез була. Моны без машина этүче ике кеше белән чагыштыра алабыз. Әгәр алар икесе дә бер үк юнәлештә этәләр икән, аларның көчләре кушыла. Шул ук вакытта бер туры буенча капма-каршы якка юнәлгән ике көчнең бердәй тәсир итүчесе модуле буенча зуррак көч ягына юнәлә. Аның модуле төзүче көчләрнең модульләре аермасына тигез була. Ягъни бер үк машинаны ике кеше төрле якка этсә, машинага булган тәсир шушы көчләрнең аермасына тигез килеп чыга. Табигатьтә әйләнә-тирә дөньяда очрый торган тагын бер төрле көч ул ышкылу көче. Бу көч җисемнәр бер-берсенә орынганда, бер-берсенә ышкылганда килеп чыга. Ягъни бер җисем икенчесе белән орынганда аларның бер-берсенә карата хәрәкәтен тоткарлый торган ышкылу дип аталган үзара тәэсир итешүе барлыкка килә. Бу көчне ышкылу көче дип атыйлар. Ышкылу көченең барлыкка килүенең төп сәбәбе үзара тәэсир итешүче өслекләрнең кытыршы булуы. Моннан тыш без әйтә алабыз, шушы өслекләрнең молекулалары да бер-берсенә тартыла. Әгәр дә без бу өслекләрне майласак, аларны шомартсак, шул рәвешле ышкылу көчен киметергә мөмкин. Тәҗрибәләр ярдәмендә без ышкылу көчен дә үлчи алабыз. Моның өчен динамометр ярдәмендә даими тизлек белән җисемне өслек буенча өстерәп барырга кирәк. Һәм шушы очракта безгә динамометр күрсәтәчәк ышкылу көченең ничәгә тигез булуын. Шуңа да игътибар итик. Җисемне икенче җисем өслегенә кысучы көч ни кадәр зур булса, бу вакытта хасил булган ышкылу көче дә шул кадәр зур була. Ләкин җисемнәрнең үзара тәэсир итешү мәйданы ышкылу көченә тәэсир итми. Әйтергә кирәк, табигатьтә, фәндә ышкылу көче зур әһәмияткә ия. Кайсы бер очракларда ул безгә файдага булырга мөмкин, кайсы бер очракларда ул инде безгә каршы эшли. Мәсәлән, без урам буенча барганда тоеп егылмас өчен безгә ышкылу көче кирәк. Бу очракта ул безнең өчен файда. Ләкин мәсәлән, техникада детальләрнең үзара ышкылуы тәгәрмәчләрнең әйләнүенә комачау итәргә мөмкин. Бу очракта инде ышкылу көчен киметергә тырышалар. Шулай дип, хөрмәтле укучылар, без сезнең белән әйләнә-тирә дөньяда, табигатьтә җисемнәр арасында булган төрле көчләр турында һәм шушы көчләрнең төрләре турында сөйләшеп үттек. Дәресебезнең практик өлешендә без бу мәсьәләләрне өйрәнүне дәвам итәрбез. Хәзергә исә дәресебезнең беренче өлеше тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр исән сау булыгыз.